Амма Сатагайгар социалистическая уля героя Тимофей Лукин атынан ты хахайстватын производственный кооператива саңа хотан ойлаға келерді. Хахайства племенной сылгиететінен ураты болғамты уран жарықтанар, манетеңе ынақ сүйіні тұтан үріңілгені дәлетеге өлілер. Чулу сылгыт социалистическая уля героя Тимофей Лукин атын сүгер хахайства племенной сылгиетінен ылсан жарықтанар. Ол күрді қазда серінен күн бүгін 500 чөке сыспай селләқ, 200 сүрбе әтті түбе қорағор мостақ қыстан тұрар. Бу күннәргә ынник сөйләргә нан саңа хотан тутуты түмүктенән үләгә кирде. Хамы лохан туту финансовый дөттенән тутутунан да хамы бастыгы объект булар бу. Манны ынниге мерекерен туры сүз бурган. Аны тугым молоднягым калла. Саңа хотан тутута ты сиригәрләр сөйләг җанга сүрүн кылгалак ба провнан болар. Онон республика салалтыда манна болгомта уран анал программалары үлеләтерә надалак сол. Сүз сүрбе төбәгән мутталары механизированный хотан тутутун туймада ФПК сүрүннәтә. Туймадлар проекттарын ты хайсыты министерствода сәргән Каздар районга манна хотан тутутун ытар. Сүз сүрбе мәсләх комплекс табылды бу проекттен. Бүген әтәкмендә дә маннык быелгы хылгандыс бу аммага 2 лак идә. Лёхма кладова лёхмуден тертлак идде онны билген ол бага 2 манны комплекс кирәр турар. Сыластымны улах үләттер сыннанларгар анал костак, душтак саңа хотанга кирен ынниксыттар өрүләре улахан. Төте ынниксыт сүсүбен агран турат. Биде дә кодуттынактакбыз. Сырдыга сылаа шөйдәк була. Урко хотан коду ботак була. Сытагайдыр өрөк сиргелер боланнар оттур ходугалара тийбет. Онон сылын атын сирдерге эбиот турга көһәлләләр. Бу кылханы баһардар бит сылгы нахаксанында билле әлбәт эдәлләр. Лия Станиславская, Михаил Умшанов, Саха телевидениете, Амма.